Нәбире Ғимәддинова. Ақ турна қарғышы. Хайырлы кеш. Неге қышқыршасыз көршілер? Икі хатын ауызларына су қопқандай шым болдылар. Міне, ауыл хабарларын шүпләп сора оқытушының көңілін юатабыз, дейді Фәрдәнә кіткілдеп. Ие, дейді Сәрия. Үшәуләшіп күлішейдік әлі. Ус Арыслан, түрге ус. Сораға йымышың түштім әлі. Арыслан оқытушы яғына көз салмышығына тәрәзә бойындағы орындыққа барып отырды. Хал білерге деп кінә кіруім, йымышым yok Сәрия ханым, дейді ир. Туташ, деп түзетті Сәрия, һәм Фәрдәнә тарафына ағулы уқ ұшырды. Мен қол тимәгән саф қыз бала. Қой біреулер кебек ирлер жиып түшәгімді қындырмайым. Сораның шигесіне шаулап қан егірді. Яңадан шәкәләшәләр ақырысы. Арысланнан ұят. Ут үрләтіп талашсалар, бу ир нәрсә дияр аның йорты турында Раббым. Ғайбәт ұясы икән дип уйлар мағайын. Арыслан, күршеләр, сезнең хәбәрләр Сораға қызық түгел. Дигәч кенә хатыннар ишеккә таба борылды. Иртәгә районнан табип шакыртырбыз, диде ир, икәүгенә калгач. Ул дарулар язар. Рәхмәт, Арыслан. Миңа табип та, дару да ярдәм итә алмый. Карадылар инде, нервлардан диләр. Берәр көн аякка басарсың диләр. Вакыт кына төзәтер барсында. Сиңа кайгыртуың өчен тагын бер кат рәхмәт. Киреп йөрмә. Авылда сүз тиз тарала. Хатыныңа ишеттерерләр. Тынычлыгыңны бузарлар. Каратайда халык күпертеп, булмаганны бар дип сөйли. Сора уңайсызланып шеш тулымының ұшын бетерде. Эх, Сора, сүздән куркып бәләгә тарган кешенең йортын 3 чакрым уратып узаргамы хәзер? Сиңа кемдер булышырга тиештер бит. Мин бу авыл өчен ятта түгел шикелле инде. Нәгыймә карчыкның оныгы. Каратайны мин мәрхүмәтинең сөйләве буенча белә идем. Иң авыр чагымда кая барып сыйыным дигәндә, нигәдер шушы авыл коткаручым булып тоелды. Әти Каратайны гел мактый. Авылдашларым искиткеч мәрхәмәтле дип сөйли иде. Алайса, син Фәрит абзый кызы икән. Оста гармунчы иде ул. Урам җыеп җитә иде. Без балачага уйна дип аның тинкәсен кырта идек. Соңрак ул ак пантиклы кышчык белән авылга да кайтты. Аннан югалды. Яшьли үлгән мискин. Әтеге кышчык син идеңме? Сора хәтерләми иде. Без анда бәләкәй идек шул, диде ир. Акылда бүтәнчә иде. Әтиең дөрес сөйләгән. Халык михырбанлы, тауфиклы, ак йөзле иде без үскәндә. Тик заманалар гел үзгәреп тора. Алайда өметсезләнмик әле, коллега. Дөнья изге бәндәләргә кырмас. Әтеге вакыт дигән сәгатьнең телен алга күчерәбез. Син терелер көннәр тизрәк якынайырлар. Әүвәл буйык күңел капкаларын ачык. Урман буенда безнең бик матур сазлы күлебез бар. Анда быел 2 турна төште. Кешеләрдән дә курыкмыйлар, кулга ияләшкәннәр. Барып карыйбызмы? Син Арыслан, үртисеңме әллә? Ирнең йөзе җитдиләнде. Шаяртулар икенче төрле була ул, диде. Өй эчендә бикләнеп ята син тамам буйыккансың. Күңел төшенкелеге иң яман авыру. Әткәй ясаган кабыклы кул арбасы тузмаган әле. Үзе шакмак тәгәрмәчле, үзе җайлы. Кеше көлдермик, Арыслан. Без мулла абзый аяксызлангач, аны мәчеткә җомга намазына кул арбасына утыртып илтә идек. Абый апалар, бу изгелегегез мең өлеш булып үзегезгә кайтсын дип рәхмәтләр укып кала. Беркем дә авыз йөрмый иде. Юк, барыбер кирәкми. Син ир кеше. Әнә Сәриядән үтенеп сора, ул алып барсын, дип карышты Сара. Шынлап та, минем турналарны күрәсем килә. Сәрия ишек алдында һаман Фәрдәнә белән тарткалаша иде. Арыслан чакыргач, йөгереп өйгә керде. Уф, Аллам, 3 борынга җыелабызмы? Баскыч төбендә кабыклы арбада тора. Төяп кенә килештәнмәллә җемелдек күзләрне. Сәрия, диде ир, аның сүзләрен колак яныннан уздырып. Шул арбага Сараны утыртып, турналар карага төш әле. Ат җигәр идең, сукмагы тар. Нәрсәгә?
Торнага? Башыңа тай типтем әллә? Шәһәрнекеләр шак-шак тиле-милин дансы. Сиңа арба тартып баруы шитем булырмы? Диде Сара, хыялының шуңа ашмауыннан куркып. Хи, синдә йөк тагы. Карт кыз комарланып ызба ишенә карашын ташлады. Аның нәрсә эзләгәнен сизенеп, укытучы авыр сулап куйды. Эзләмә, Сәрия. Син барсын да сатып бетердең. Әлсә бармыйм, дип кырт кисте кыз. Тәк сине карый үләм инде. Сезгә кирәк жүләр торналар. Юл хакын түләгез. Тапканнар ишәк. Күпме? Арслан кесәсеннән акча чыгарды. Ул бит кайчандыр шушы кызны яраткан иде. Беренче мәхәббәте иде Сәрия. Нишләгән ул? Мәчене рәнҗетсәләр дә жәлләп елаган Сәрия нишләгән?